2 миллион крышек. Вы попали. Неформальный вариант формирования команды. Энергии туплысы. Реализовать любое решение, любой проект, который мы хотим. И поэтому путь достижения к нашей цели. Мен Даниш Шайгүл болған, мен Қазаннан музыкаль күллиятында оқимын, консерваторияға кірдім. Менің сұрауым бар, һәм тәқдимім бар. Ең бірінші сұрауым ол да болса, сіздің сәләтіңіз нәрседе, сіздің сәләтіңіз нендей, һәм тәқдимім бар. Әгәр де сіз берген сәләтіңізге келсәгіз, һәм өзіңіздің уңыш тарихыңыз турында сөйләсәгез, біз бик рәхмәтле боларыз сізге. Ислам Нургалиевич. Бик ауыр сұрау. Қайда менде сәләтім бар. Әлбәттә, ең біріншісі хезмәт ярату керек. Біздің сәләтсіз кеше жоқ. Если взять, все люди талантливы в чем-то. Вот развитие этот талант, это самое главное. Сіз өзіңіз бұл форумға 10 елдан соң нешік көресіз? Мұнда бит әле башланган чакта 300-400 кеше булган. Аннан соң без килгәндә 1000 кеше иде. Хәзер менә 5000 кешегә җыелды. Әлбәттә, моның бу форумның эшен яхшырту, эштәлеген, монда кешеләр чакырырга яңа. Һәм бөтен республикада бу форум җәй көне генә түгел, аның уку елы вакытында ничектер эшен оештыру миннән шулай дип күрә. Киңәйтергә мин 80-90 мең генә безнең йолдызлык проектында катнашалар. Кимендә шуны хәтле балаларны без бу проектка кертсәк, ул уңай булыр иде. Молодец. Давай, качка. Оба! Ура! Монда бик күп үзгәрешләр. Төзү эшләре дә һәм сезнең форум киңәйгән, монда 5000-гә якын кеше. Дөрес булса, яртысы ви, яртысы карый, менә без караучылар арасыннан. Әлбәттә, бик кызык программалар, бик кызык кешеләр монда сезнең белән эшли. Һәм без сезнең уңышларыгыз белән шатланабыз. Рәхмәт сезгә.